Энцулус күндэнде бу ого брайя гарыларын биге истенастыбы же улус үчүге кигере көрөлөр ок курдугунан же оголорго биге мактанабы тууна же ылжыттар бытын биге манна эңрабыт. Окутук Изабелла Егорова турачы режиссер онна күрөк кыттылага Эсмиральда Иванова үтэ арсадана. Үтэ арсадана же ул хан белемне ни бар бу тевит оголор наачы эддер көрөмөт үрдү тахан. Онна же тон бу Таңаттан хагалан же өрдөрүлөн баран түр күнгүт намно сарсын болар эбитти. Мына долгутулах күнүн хегени биге эгер делибит. Жара бастан барта хайда хагалан мутай же. Бу хуллагы сезон тогордлар дагы баастын бие хакап сегитте. Үгүз болбутунан бие проект бут кастиндан хаалар. Оголору талаталы эмес, чалкай оголору. Анан ошо бадык оголору талалды бут оголорду бу көрө кыт курдук хедни. Уже огол жандар уже телевизордан көрөктүрүнсө. Тын быйылгы урадыбыттын бияха урадыбыт касылык сынай улар эни хеллер оголор хеп. Анан ошо мехенттен талаандактан талаандактар самый урадыбыттын оголор бэлери болор бактыр иде. Анан сын сүрдөн күскүлө лихжевит. Бүттү ди. Хөбләтин дә җа ту уратлага бите холовар эн лаккар хана кит бики дә җа холовар буди холовар урут көннәре үрене курхуктар гаҗев дә пола кана яха белән җа лаун тостулар дә гаҗе бен сукнан баас да кепсе хантан хаҗагыны мин аммалыгын мен дигене һәлегеттән мен дигәр тоскалатын хәтис кан ярын ачты мин буллагына бу кастингнан кирен кыттым мин энерг албагыт дәгәттәрдәне чөпчәгәсеген алына эсәллагына Ичигей байдык. Эр эхайе жат. Жартан хан жат. Маган кар ден ырыктан байгатан каласында. Маган кар сүрөк бин мелжи долгутар. Эпир асырдык саннан агалар. Эри кетчи телер бит маган карга. Овоса сүрөтүн аллыкка. Ата бүрене ким хурый бутайды? Барта хаңарылар болох тахтар яги оларга ха? Бүрене Милена Бориса хурый бута. Аны бәм астын астын бута магай бараттан. Бәгәр басар да. Басар судан дугыя улдыр. Чәй чәй бәй. Гәдәл гүя җан бер ятты. Тәне билеген ныриктык дулгыя бу. Улахан сәнәгә ин тақсалфула. Изабелла тон оголор катары үлелер рахаттар да болу, оголор. Ого ден тон ого болла ади. Тон устук устук бе болла ади. Ата мен бемин торотун көрдөк мен кадыры биле мультик бар бутта. Албак оголага биз яна. Аны көрдөк анан ха. Гынан баран уратылык саңа мандык нырык рас булактыр дикеннен. Бу бе республика бит кенник тарагана атар кистена атар себеккелерин Мен бу мандык бебе дәмен җәдер булган дип әйтте. Мен кенде менән аҗа хайдан бу ВК каналы тура булды ди. Һәм менә бу устуга ден казы бер дәгәләргә агыга атын урады подход так булыр. Әм кылында аны мандык оңарган дип отак булды ди. Мандык әм булды. Онлык аһа сагында телен һәр сәбәпкә булыр булды. Яны бебе дәңен хананы ра укытан хананы ра күнгә таһаран дип күрдек. Җәбәм ылынан үләле җәбен. Аның сүдәм мен мактанам мәдә терапевтлар бидегәр. Тагы дәтергә бу Каз бирди кенеттен сүддәгән терапевт онна ияле агалары, әбәле агалары буталалыр әйгәтә торар. Һәм аны сүддәгән үремәтә тайтәргә бие олар булылык чагылык кайдар олык олык ураты атын өйдә ханалак олар. Онна булланы бу кен экранга көстәннәр, күк экраннан көстәннәр бие тух булар булык. Ну чылы тәкъиттән задающие тон дети. Онны булыр. Ата сарсын же номно түнктүр күнү үнөр долгу ятер болот тахкы тонтон же хасын касчастан ханна болары же булбур эң кимнин ылыгыны мен греша стеем бе мага тагалыбын анна левел ап дин скол ден аскол эн инке аскол ата инкелер анна ичиге багат белемне нажат белеген бүгүн те частын эме белемне барак тахпат калай баккында Тәгәрәрбен, намран. Я хәзер гарасына бен. Сарсын кастан касчаска булар. Сергеля хотра культурный центрга булар ки ха алта частан бихе барагытын долгуя күйте бит бу маныктах курдык таланнах керечан оғылыр бі дәхе хамичардарын бәліқтектір ұрыларын бәліқтектір ұнна саңы үшім әндерін тұн иелерін бәліқтек бұқтыры деп өтті ол ем мен әйтінің ұрым әті бу саңа тұнынан саңа күнгі кәлбіп бітінен ұрым әті долгуя ұнна сүддағы үші качественнай
бастыкытынан үчүл бай концерт болу адин эреннер эбин. Эсмиралны оғдорғы бағанан күттачылар бейін. Кім көстақ көйдің дебе, онна түгенінен тұғанын бұллағына елі ақыға бар, әбәр, әбәр, барларған мақтыны мәтә. Аттывар әджаларғар, онна хамы көскен мақтылым ден ебәр. Анна-анна бардымдығын үкіне бардығар батыға. Кәлін ұлжыстап күтігір еқі мақтына бұд сарсыңы күңгіт, олы сүрдік тағымнақтыға астын ген, баға сана бұтын тірердеп, тұның жек өрәтшілер қаяндағаны көрі тиектері.